أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد барлык улук мактауларыбыз, хәмид сәнәләребез безләрне һәр даим ризыкландырып, нигъмәтләндереп торучы, кайгыртып һәм тәрбияләп торучы Аллах Хак Субханаху Таалагә булсын. Кайсысы үзен дәлилләп, Ал-Ихлас сүрәсендә әйтте: "Аузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим, Кул хуаллаху ахад" диде. Әйтте: Аллаһ бер һәм бердән. Безләргә бар яктан да үрнәк булган Аллаһ Раббыбыз тарафыннан адәм балаларына, галәмнәргә, җиннәргә, барлык мәхлукатларга рәхмәт йөзеннән һәм рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләмгә шулай ук салаватларыбыз булсын. Кадерле мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, милләттәшләрем, ватандашларым, Аллаһ йортының кунаклары, абыйларым һәм безне ишетүче апаларыбыз. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте шиксез. Кайсысы безгә, мөселманнарга үзенең мөбарәк булган, изге булган, хәерле булган җомга көнен бүләк итте. Һәм кайсы көнне барлык мөселманнар җир шарында берләшеп җыела, бер-берсен күрә, ишетә, сәлам бирә, хәлен белә һәм вәгазьләнә. Әлхәмдүлилләһ. Һәм менә шушы Аллаһның йортына җомга көнне җыелубыз бу Аллаһ Раббыбызның рәхмәте һәм иманыбызга дәлил булып тора. Әлхәмдүлилләһ. Нигъмәтләрнең иң улуг булганына, әлхәмдүлилләһ, иң улы булганына иманга дәлил булып тора. Кадерле газиз дин кардәшләрем, безгә шушы җомга көннең фазиләтләрен, шушы җомга көнне безгә фарыз итертеп калдырган, иман төшенчәләрен өйрәткән, фикх төшенчәләрен өйрәткән, ир белән хатын арасындагы нинди мөнәсәбәт булырга тиешлеген өйрәтеп калдырган, күрше буларак, ата буларак, мөдир буларак, имам буларак төшенчәләрне, мөгамәләтләрне күрсәтеп һәм өйрәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләмгә карата танышуыбызны
без сезнең белән дәвам итәбез. Чөнки әлеге мөбарәк айларына сөйкле пәйгамбәребез алейхи вассалату вассалам дөньяга килде, әлхәмдүлилләх. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам үзенең bir шәриф хадисендә безгә әйтеп калдырды. Сез, диде, иман китерүчеләр, ата-анагыздан, балагыздан да мине ныграк яратмыйча, иманның, мөмин булуның тәмен татымаячаксыз, диде. Ягъни без сезнең белән пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлламгә карата мәхәббәтне, сөю хисен ничек булдырырга һәм ничек дөрес итеп аңларга, шул турында дәвам итәбез танышуыбызны, кадерле дин кардәшләрем. Бер мәлне сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлламгә bir сахаба сорау бирә: "Я Расулуллах, билгеле сәгать, ягъни кыямәт көне кайчан була микән?" дип сорады. Шуңа карата пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәллям сорауга сорау итертеп кайтарды: "Син кыямәт көненә нәрсә әзерләдең?" дип сорауга сорау бирде. Әлеге сахаба әйтте: "Мин ди алай күп намазларымны да бәлки әзерләмәгәнмендер инде", ди. "Шуның кадәр күп садака да бирелмәгән индедер", ди. "Күп, бәлкем сыйфатлы рәвештә үк уразамны да тотмаганмындыр инде", ди. "Әмма", ди, "мин Аллаһ субханаһу ва тааляны яратам. Һәм аның илчесен, аның расулен яратам", дип җавап кайтарды. Һәм шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәллям нәрсә дип әйтте? "Син", диде, "син җәннәттә булырсың шул затларың белән кайсыларын шушы дөньяда яраттың. Аллаһ субханаһу ва тааляны бу дөньяда яраттың икән, кушканнарын үтәдең икән, аның рәхмәтенә ирешәм дип гамәлләреңне кылдың икән, син аның нурында, мәңгелек җәннәтендә аның белән булырсың. Сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәллямне өйрәндең икән, аның тормыш рәвешен, аның сирасын, аның сөннәтен башкардың икән, ихластан, димәк син иншалла шулай ук Аллаһның җәннәтендә сөекле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәллям белән булырсың. Әлхәмдүлилләх. Һәм безнең сахабаларыбыз пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәллям өчен тормышларын бирергә әзер иделәр. Тормышларын. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәллям ширләгән вакытта алар "мин ширләсәм иде" дип тора иделәр. Пәйгамбәребез түгел, "миңа шушы шир йокса иде" дип, "мин ширләсәм иде" дип, субханаллах. Һәм кайсылары ата-анасына да күрә күбрәк яраттылар, субханаллах, пәйгамбәребезне саллаллаху алейхи ва сәллямне. Һәм моңа дәлилләр без сирадан, сахабаларның тормышыннан күрә алабыз, җәмәгать. Монда сөйли башласак, безгә 1 еллык җомга да җитмәячәк. 1 еллык, субханаллах. Анда унлаган том китап язырга мөмкин. Шуңа күрә, кардәшләрем, яшь ишетергә
туры килә, әлхәмдүлиллә, гомумән дөньяда кайда гына булмыйк. Төрле мөселманнар арасында без пәйгамбәребезне сөябез дигән сүзләрне әлхәмдүлиллә яратабыз. Әйе, җәмәгать, әлхәмдүлиллә, пәйгамбәребезне сөю ул фарыз һәрбер мөселман өчен. Аны сөю, аны ярату фарыз һәрбер мөселман өчен. Чөнки ул иманның баганасы булып тора. Әлхәмдүлиллә. Әмма уйлап карыйк. Әгәр дә без берәр кешене шушы дөньяда сөябез икән, яратабыз икән, аңа охшаш булырга тырышабыз икән, телибез икән, без нишлибез? Без аның биографиясын өйрәнәбез. Аның турында мәгълүмат җыябыз, туплыйбыз. Ничегрәк ул үзен тота, гаиләсе белән, ничегрәк киенә, нәрсәләр эшли, хәтта ки тәнендәге булган миңнәрен дә белергә тырышабыз, яки анда татуировкаларын яки башкасын белергә тырышабыз. Безнең балаларыбыз, мәсәлән, бокс белән шөгыльләнә яки берәр көрәш белән. Аларның, дип әйтик, кумирлары була. Нидер мәшһүр спортчылар. Кайсылары яхшы нәтиҗәгә ирешкән, кайсылары чемпионнар һәм башкасы. Һәм шушы балалар нәрсә? Үрнәк итеп күрергә тырышалар, әлеге спортчыдан үрнәк алырга тырышалар. Әйе, ярар да әгәр дә әлеге спортчы хәерле үрнәк булса, хәерсез үрнәк булса, киресенчә, начарлыкка, ул вакытта бәлә, җәмәгать. Һәм шуңа күрә безнең балаларыбыз өйрәнә, аны таныша, бөтен биографиясын, көндәлек рәвешен карый, нәрсә эшли, кем белән нәрсә, тигесен, бысын. Менә ничек ул күренә сөю, ярату, аңа омтылу, аңа охшаш булу. Хәзер кайтыйк безнең сорауга. Без сөекле пәйгамбәребезне яратабыз, сөябез дибез. Аның сөннәтен никадәр сыйфатлы рәвештә, камил рәвештә без башкарабыз. Һәрберебез уйлыйк менә шушы сорау өстендә, җәмәгать. Без аңа охшаш булырга тырышып, нинди сәбәп кылабыз? Киемебезме булсын ул, тышкы кыяфәтебез булсын ул, эчке кыяфәтебез булсын ул, ниндидер мөгамәләт булсын ул, кем беләндер. Менә шушы гади генә көндәлек эшләребездә, гамәлләребездә, киенүбездә, үзебезне тотуыбызда сөннәт. Пәйгамбәребезгә карата саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мәхәббәт, сөю хисе шагыламы? Без бит сөябез аны. Шынлап тұрып та сөю, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә карата мәхәббәтне күрсәтү, ул да булса аның сөннәтен үтәүдә, аңа буйсынуда. Әгәр дә берәр хадис шәрифтә без күрәбез икән, Пәйгамбәребез алейхи ва сәлләту ва сәләм нәрсәнедер харам кылды, димәк, тәмам, без кабул итәбез, без шул сөннәткә ярәбез. Яки нәрсәнедер хәләл кылды, без аны булдырга тырышабыз. Әлхәмдүлиллә. Кашан без сөннәткә ярәбез, җәмәгать, шул вакытта без Пәйгамбәребезгә карата мәхәббәтне күрсәткән булабыз, иншаллах. Һәм шуны да әйтергә кирәк, җәмәгать, әгәр дә без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм артыннан ярәбез икән, без шундук Аллаһ Раббыбызның мәгъфирәтенә, Аллаһ Раббыбызның мәхәббәтенә ирешәбез, иншааллах. Чөнки
Моңа дәлил булып, Аллах Субханаху Тааля үзенең изге Кур'ани Кәримендә үк әйтә безләргә адәм балаларына Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аша Имран сурәсе 31 аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Кул ин кунтум тухиббуналлаһа фаттабиуни." Әйтти, эй Мөхәммәд, әгәр ди сез Аллаһ Тәгаләне яратсагыз ди, миңа иярәгез ди. Ягъни пәйгамбәргә иярәгез ди. Шул чакта сезне дә Аллаһ яратыр. Юхбибкумуллаһу ва ягфир лакум зунубакум валлаһу гафурур рахим ди Аллаһ Раббыбыз. Шул чакта сезне дә Аллаһ яратыр һәм гөнаһларыгыздан ярлыкар дип әйтте Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәрбез аша сахабаларына, аның артыннан йөрүчеләргә. Аллаһ ярлыкаучы, Аллаһ рәхимле. Әлхәмдүлилләх. Күрәбез җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям артыннан иярәбез икән, сөннәтен үтәргә тырышабыз икән, машалла, без шундук Аллаһның рәхмәтенә ирешәбез, аның мәгъфирәтенә ирешәбез. Һәм шунда дәлил була безнең Аллаһны да яратуыбыз, Пәйгамбәрбезне дә яратуыбыз. Әмма җәмәгать, дөрес сөя белергә дә кирәк. Шуңарга бер галимнәрнең берсе бер хикмәтле әйбер әйтте: "Сөюеңне сөйләр алдыннан сине сөяләр микән? Шуны уйла." Ничек аңларга кирәк әлеге сүзләрне җәмәгать? Кызганыч бар шул ук мөселманнар арасында мин пәйгамбәребезне сөям дип йөрүчеләр дәгъваларында бәлки елыйлардыр. Яратам дип, әмма гамәлдә киресен кылалар. Ягъни дидер бидгат гамәлләр кертәләр. Кирәкмәгән эшләр кылып йөриләр. Пәйгамбәребезне яратам дип. Әмма сөю хисеңне белгертер алдыннан сине сөяләр микән, шуны уйларга кирәк. Ягъни синең сөюең шатландыра микән Аллаһ Раббыбызны? Шатландыра микән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны? Син аны сөям дисең, әмма әгәр дә син харам эшләр белән сөю хисеңне булдырга телисең икән, син харап булдың, субханаллах. Синең сөюең сине Аллам сакласын Аллаһ Раббыбызның ләгънәтенә илтергә мөмкин. Синең ниндидер уйланмыйча эшләрең тамуққа илтергә мөмкин, Аллам сакласын. Җәмәгать, субханаллах. Шуңа күрә дөрес сөя белергә дә кирәк, җәмәгать. Әгәр без үзебезчә генә, безнең ничек акылыбыз буенча гына Аллаһ Раббыбызны яратабыз дип, Пәйгамбәребезне сөябез дип йөрсәк, җәмәгать, бу бер дә әйтми әле һәм белгертми безне Аллаһ Раббыбыз яратыр яки Пәйгамбәребез сөяргә дәлил булып тормый, җәмәгать. Шуңа күрә менә шушы әлеге төшенчәне без истә тотырга тиеш. Әлеге төшенчәне истә тотырга тиеш һәм әлеге кысалардан без чыгарга тиеш түгел, җәмәгать. Әле нәрсәләр уйлап, кыланып, субханаллах. Һәм әлбәттә ки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды, Муслимдә риваят китерелә, мин, ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, кыямәт көнендә адәм балаларының иң олысы булачакмын диде. Иң әвәл минем каберем ачылачак һәм беренче яклаучы мин булачакмын.
һәм иң тәүдә яклашуны миннән сораячаклар диде. Әгәр дә без дөрес итеп сөюне күрсәтмәгән булсак, җәмәгать, безнең өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям берничек тә шәфәгать китерә алмаячак, киресенчә арыначак, субханаллах. Киресенчә арыначак. Һәм ул кыямәт көнне, шундый куркыныч көндә, субханаллах, кайчан ата-ана балаларыннан, бер туганнан, ир хатыныннан качкан көнне, безнең өчен иң сөекле һәм якын кешене без ничек шушы дөньяда ук яратмаска тиешбез? Дөрес итеп сөймәскә, дөрес итеп яратмаска ничек тиешбез, субханаллах. Шуңа күрә, кардәшләрем, Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезгә дә Пәйгамбәребезгә карата сөю хисен, ярату хисен, аның сөннәтен, аның юлын, аның мисалын дөрес итеп өйрәнергә насыйп итсә иде. Дөрес итеп аңлап, кулланырга насыйп итсә иде. Һәм чынлап та дөрес рәвештә, хәерле рәвештә, ихлас рәвештә аны сөергә һәм аның шәфәгатенә ирешергә насыйп итсә иде. Һәрберебезгә дә, кадерле газизләрем, дин кардәшләрем, субханакаллаһумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирук ва атубу илейк. Мы работаем для вас. Поддержи наш проект. Не забудь поставить лайк этому видео, подписаться на канал и включить уведомления.